Таллыбүләк хуҗалыгы базасында район сабанчылар ярышы узды. Анда төрле хуҗалыклардан 16 механизатор һөнәри осталыкта көч сынашты. Ел сайын үтә, аны инде һәр вакыт көтеп алалар. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре әзерләнәләр. Монда инде иң алдынгы безнең механизаторларыбыз, терлекчеләребез үзләренең хуҗалыкларында алдынгы рәтләрдә баралар. Шуңа күрә инде аларга беренчедән бик зур рәхмәт. 365 көн алар инде елына эшлиләр, иртәнге 4-тән, 5-тән, төнге 10-га, 11-гә хәтле. Безнең инде районыбыз, Аллага шөкер, авыл хуҗалыгы буенча алдынгылар рәтендә. Сабанчылар арасында спорт ярышлары да оештырылды. Җиңүчеләр 2 категориядә билгеләнде. Җирне каплатып сөрү буенча беренчелекне Ознакы агро фирмасына Ленар Сеттиков, каплатмыйча сөрү буенча Тукай хуҗалыгыннан Инсаф Мияссаров яулады. 82 елдан бeri эшлим, 40 елдан артык стажым бар. Bu yarışlarda yine benim birinci güne katlaştı. 10-20 metredir mağayın. Orunlarda algan bıçaklar oldu. Mene bu yarışların nindi dert bire sizge? Bu yarışlar indi nerede deyim, mene ipteşlerinin nişi işlerini görüp onlardan örnek alıp komanda işlisi gelip işleriz.